на этом заканчивается матч. Казанский Синтез. Поздравляем с победой. Менә ул рәхәт, әмма зур тырышлык белән килгән мизгелләр. Быел Синтез командасы су тубы ярышы буенча Россия чемпионы исеменә 2нче ел рәттән ия булды. Сезон дәвамында безнең спортчылар бер генә уенда да оттырмады. Бүгінгі зор тантанада сезнең уңышларыгыз белән горурланып, сезгә рәхмәт әйтәбез. Бүген Казан Кремлендә егетләрне зур җиңүләре белән Татарстан президенты шәхсән котлады. Залда уенчылар, тренерлар һәм команданың иганәчеләре. Вы на протяжении всего сезона показывали стабильный высокий уровень мастерства. Отдельно хотел поблагодарить спонсоров команды, группа компаний ТАИФ, компания Казань Оргсинтез, которые всегда поддерживают вас во всех ваших начинаниях. Ну и, конечно же, хотел бы отметить поддержку болельщиков, ваши семьи, друзья, ну и весь Татарстан всегда болеет за вас. Синтез командасы үз тарихында Россия чемпионы исеменә инде 3нче тапкыр лайык булды. Узган сезонда пандемия сәбәпле ярышлар тукталгач, Синтез вакытыннан алда җиңүче дип игълан ителгән иде. Быелгы финалда Казан спортчылары 2 уенда да Мәскәү Динамосын җиңде. Ребята все сплотились. Егетләр бу уңышка бердәм булулары нәтиҗәсендә иреште. Һичшиксез уенның җиңү белән тәмамлануында тактик һәм техник алымнарның роле зур. Шулай да иң мөһиме кеше факторы. За победу в чемпионате России по водному полу награждены. Рөстәм Миңнеханов 9 кешегә ат казанган физик культура хезмәткәре дигән мактаулы исемнәр 4 спортчыга Тассырның 100 еллыгы медален һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Без бүген бик шат, бик күп эш эшләдек бу ел. Монда бүләкләр алу күңелгә рәхәт. Всегда приятно получать награды. Кремльдә бүләкләр алу бик күңелле. Бу алда җиңүләр яуларга көч өсти. Команда яшьләр өчен дә үрнәк. Республикабызда 250-гә якын yüzü бассейннары бар. Киләчәктә дә наша Синтез командасы үрнәгендә Олимпия уеннарында катнаша торган спортчылар әзерләрбез дигән өметтә калам. Ватерполчылар Рөстәм Миңнехановка рәхмәтен белдерә һәм аңа истәлеккә үз имзалары төшерелгән туп белән фото бүләк итә. Бу сезонда Синтез тагын бер җиңүгә ирешергә ниятли. Команда Россия Кубогы финалында уйнаячак. Көндәшләре Волгоградның Спартак командасы. Уеннар киләсе атнада башлана. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.